Azrak kine şu современный эстрадаға кіріп кетіп, азrak kine үзләрен хаманда шул штамповкага кіріп кеткен gibi керек. Шунысы мен азрак бір şey. Мен инде сорауларны күрсәтмәгәндә кебек идем, Мин һаман җавап бирәм шулай. Алданып әзерләмәгәндә кебек идем. Шуннан да менә бу алар бәйгеләрдә катнашалар, үзләренең барлык булган моңнарын, табигатьтән бирелгән шушы талантларын күрсәтәләр. Бик күп андый җырчылар, бүгенге көндә татар эстрадасында топ җырчылар рәтендә йөрүчеләр дә бар. Ләкин менә исемнәре белән әйтмим, хәтта үзләренә дә әйткән бар, концертларына барасың, алар бит инде халык җырларын җырлаган, ретро җырларны җырлый алуа белә торганнар. Ни өчендер концерт программаларына кертмиләр. Менә моның сәбәбе бәлки беразна булса да беләсез микән, юк микән? Сәбәбе бүгенге көннең менә шу кем популяр соң бүгенге көндә. Мин әйтмим, сез беләсез кем популяр. Нинди җырлар җырлап популяр булалар. Шуңа күрә яшьләр әлбәттә тырыша шушы юнәлештә, шушындый формада, шундый ритмда җыр ясам, мин дә популяр булырмын дип. Күбесе. Шуңа күрә бит инде ул алган үзенең йөзен, миңа калганда үзеңнең йөзеңне, үзеңнең юлыңны табырга, кемгәдер подстраиваться, кемнеңчәдер эшлим дип эшләргә кирәк нидер дип уйлыйм. Әйтәләр биле, халык андый җырларны бик яратып бетерми дип. Халык киресенчә әйтә, халык әйтә, безгә халык җырлары кирәк, безгә ретро җырлар кирәк ди. Менә монда ниндидер урталыкны таба алмый, тамашачы белән шулай ук җырчылар. Менә шулай кебек тоела кайчакта. Чөнки күп җырчылар белән аралашырга туры килә. Халык әйтә, җыр кирәк безгә, халык җыры кирәк, ретро кирәк ди. Беләсезме ничек? Менә Вилябыйның фикерен әз генә дәвам итеп җибәрәсем килә. Бу бераз әйтмим, теге коллегаларымны гаеплисем килмәйме? Бераз гына теге белем дәрәҗәсенең шул чаклы булуында гынадыр бәлки. Менә карагыз, мин Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтында белем алдым, югары белемне. Минем укытучыларым бик зыялы, бик белемле шәхесләр иде. Һәм менә алар миңа әйткән фикерләрне мин хәзер сезгә әйтеп күрсәтәм. Урысча инде ул. Артист на поводу у зрителя булырга тиеш түгел. Артист, монысы бер. Шуннан икенче фикер. Менә син артист. Син торасың сәхнәдә. Сәхнә тамаша залыннан 1 метр өстәрәк ул. Син сәхнәгә чыгып басмасың икән, син тамашачыдан син үстен булырга тиеш зәвыгың белән, белемең белән. Син артист, сиңа тамашачы килгән, син димәк аңа тамашачыга караганда сәләтлерәк, син тамашачыны тәрбияләргә тиеш дигән фикер. Менә миңа өйрәткән сүзләр, әйткән сүзләр менә шушы. Һәм менә шушы укытучыларым, остазларым әйткән фикерне бүгенге көндә шәхсән үзем алга сөрәм. Һәм менә бүгенге көндә коллегаларның менә шушы на поводу у зрителя булуларына бераз гына көенәм. Тамашачыга кирәк бит дип эшләү ул дөрес әйбер түгел. Тамашачыны без тәрбияләргә тиеш бит. Зәвыгын без булдырырга тиеш. Тамашачыга без нәрсә тәкъдим итәбез, тамашачы шуны югыйсә кабул итәргә тиеш. Теманы дәвам итәрбез. Рафи, безнең тыңлаучыбыз күптән инде элемтәдә көтеп тора. Онытмыйбыз, сезне мин бүлдерәм, гафу. Исәнмесез, хәерле кич. Исәнмесез. Рәхмәт. Ялгышмасам, Наил абый, сез бугаймы? Раяз Фасиховның әтисе. Фасихов. Рәхмәт, Наил абый. Рәхмәт. Сезгә дә рәхмәт, зур итеп. Рәхмәт, игътибарыгыз, илтифатыгыз өчен. Билгеле, инде аңладык,
Наил абыйга бик зур рәхмәт, аның фикерен хуплыйбыз, килешәбез. Әйе, чыннан да шулай. Менә шушы Наил абыйның фикерен дәвам итеп әйтәсе генә килә. Менә шушы топ җырчылар дигән фикерен дә кузгаттык бит инде, әйме? Менә әлбәттә теге бөтен кешегә үк шул чаклы көчле мелизматикалы тавыш бирелмәскә дә мөмкин. Бөтен җырчы бер төсле була алмый, бөтен җырчы бер төсле генә җырда җырлап бетерә алмый. Болындагы чәчәкләр сыман шулай бит, әйме? Менә шушы концертка тамаша җыючы коллегаларыма минем шәхсән үземнең бер теләгем бар иде. Җырдың бит төрлесе бар. Аның бик диапазонлы җырлар бар, җиңелрәк җырлар бар. Менә шушы ретро җырлар, шушы халык җырларын булдырылган кадәр үзләренең концерт программаларына берне, икене, өчне кертеп җибәргән очракта гына да менә шушы без күтәргән бүгенге көндә татар теле, татар моңы проблемасының күп өлеше шишелер дим мин. Менә бүгенге көндә шушы ретро җырлар менә гомер ишетмәгән яшьләр бар. Концертка киләләр, артистның концертына. Шушы менә 3 тиенлектәге шырдый-бырдый дип әйтәбез инде, җырны алай дип әйтергә ярамый. Җырның һәрбер җырның җыртыгы юк, аның һәрберсенең үз максаты. Җиңел форматтагы җырларга гына кормаска иде концерт программасын. Менә шушы ретро җырларны хәзерге заманча яңгырашта яңартып була бит аны, матур иттереп, дөрес иттереп, уңайлы иттереп, үзеңә җырларга да уңайлы иттереп. Тамашачы бүгенге көндә яшь буын шушы җырларны тыңлап, аңлап тәрбияләнер иде минемчә. Килешми монда берничек тә булдырамыз. Хаксызлар. Мин хәзер тагын да катлаулы темага кирип китәргә мөмкинмен. Бәлки автор... Чыгаларбыз мисал.